Рустам Минихановқа санкциялар салдылар. Әйтмә, зинһар әйтмә аны. Кет bundan, кет. Сөйлә. Регистрацияларны алып бардыңыз? Без телебезне саклый алачакбыз. Ким шиметтем икән моны? Мин шиметтем икән. Һаман сөйли. Киттекме? Ассаламу алейкум җәмәгать. Сәлам дуслар. Бүген тыныч кына башлыйбыз, нисез, теге кычкыруларсыз, мәзәкләрсез һәм дә инде җүләрләнмичә матур гына. Яңа чыгарылышыбызны менә шулай тыныч кына башлап җибәрик әле. Син башлыйсың, башлап җибәр. Әйдә, сәламәтлек саклау өлкәсенә кагылышлы темадан башлыйсым килә. Минемчә, бу иң төп темаларның берседер безнең. Безнең Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыков 54 яшендә вафат булды шушы көннәрдә. Гаҗәп хәл. Бигрәк. Ничектер менә башка сыймый. Бу вакытта парадоксаль хәтта хәлләр. Парадоксаль республикада бөтен медицина аңа буйсына дип әйтергә була, һәм аның теләсә нинди белгеч белән, теләсә нинди анда медицина процедурасына язылу мөмкинлеге бар, теләсә нинди белгеч белән киңәшләшү мөмкинлеге бар иде. Һәм аеруча тагын бер моменты аеруча ковид вакытында ул йырып чыкты. Ансын менә мин соңрак әйтәм, ләкин аның менә шушы нинди генә мөмкинлеге булуына карамастан да 54 яшендә әрәм булуы шул хәтле кызганыч хәл. Һәм чынлап та менә бу Марат Садыков турында сөйләгәндә, аның турында инде хайран гына кеше язып чыкты. Ул нәкъ менә үз көче белән күтәрелгән министр дигән сүзләр дә булды. Что яшь министр. 7нче сырхаухананы җитәкләп, балалар өчен онкология үзәге ачучы да ул. Һәм менә бу ковид белән бөтен дөнья ковид белән чирләгән вакытта Татарстанны ничектер менә стабиль дәрәҗәдә тоткан кешеләрнең берсе. Ковидны йырып чыккан министр. Сәламәтлек саклау. Шул кадәр кызганыч, минемчә чынлап та бу кеше әрәм булды. Вакытсыз üzülгән гомере вакытсыз üzülгән кеше. Туганнары белән һәм җәмгыять белән авыр кайгыларын уртаклашабыз. Украинадагы вазгыять аркасында Казан һәм Акбарс Арена 2023 елда суперкубок үткәрү хокукыннан мәхрүм ителде. УЕФА суперкубок үткәрү өчен альтернатив урыннар пари башлаганнар, бу узган атнада булды, урынын таптылар, аның урыны хәзер Афина диләр. Менә без хәзер менә шундый зур масштаблы чарасыз калдыр инде. Бу соңгы чаралар иде, безнекеләрнең шул вазгыятка тиклем инде. Хәзер без моннан да мәхрүм ителдек. Һәм Афинада узган чиракта да безнең спортчыларны анда кертерләрме? Юк. Әлегә кертелми. Бу инде беләсеңме нәрсә, бу футболистлар турында шулай дип әйтәләр. Менә мәсәлән, джудоистлар һәм боксчылар турында аларны дөнья чемпионатына кертәбез диделәр. Аларның җитәкчеләр, син менә спорт белән кызыксынучы кеше буларак, ничек шундый чикләү бар. Кемдер кертәләр, кемдер кертмиләр. Спортчыларның нинди гаибе бар дип тәсвирсе килә. Аның бит ул җитәкчесеннән тора. Мәсәлән, бокс аибының җитәкчесе ул Россия кешесе дип беләм мин аны, Умар Кремлев. Ул сөйләшә алды. Башы эшли, теле белән дус, үзебезнекеләрне кертеп җибәрде ярышларга. Дзюдо белән бәйле әйбер, бу инде беләсеңме ничек? Безнең президентыбыз дзюдо белән шөгыльләнә бит инде. Ни дисәң дә, бәлкем аның тәэсире булгандыр инде, без аны төгәл әйтә алмыйбыз. Ләкин менә шулайрак әлегә. Калган спортчылар, гомумән, калган дисциплина турында мин бер сүз дә әйтә алмыйм, чөнки әлеге вакытта бары тик менә шушы спортчылар турында гына әйтелгән, шушы дисциплина турында гына. Калганнары, мәсәлән, анда шул фигуралашу буенча инде, анда шаңгылар, алар әлегә кертелми. Бу беләсеңме, берникадәр дәрәҗәдә безнең Россия спортчыларын деградацияләүгә китерәчәк дигән фикер бар. Бу алар шулай дип уйлыйлар. Ләкин без бит инде бер урында тормыйбыз монда. Юк, әлбәттә, без бер урында тормыйбыз. Без гел ниндидер яңа турнирлар уйлап табабыз. Безнекеләр гел үз көчләрен сынайлар. Ләкин беләсеңме, бу бит инде менә спорт өлкәсендә дә дөнья күләмендә барган ниндидер теге тенденциялардан читтә калу дигән сүз. Чит илләрдәге иң көчле спортчылар белән ярыша алу мөмкинлегеннән
мәхрүм кала безнекеләр. Һәм нәрсә генә әйтсәң дә, ул үз казанында гына кайнап яшәү ул бер әйбер. Әмма барча кеше белән аралашып, тәҗрибә уртаклашу, әйме, үзеңнең ни кайсы бер җирдә ялгышсаң да, ләкин шул хаталарыңда өйрәнү, ул бик зур дәрәҗә тәҗрибә дә бирер безнекеләргә. Һәм менә безнекеләр кызганыч шушы мөмкинлектән мәхрүм калдылар. Спортчыларны күзәтәсең, тыңлыйсың интервьюларын, әйме? Менә алар шулай дип әйтәләр инде. Менә син әйткән сүзләреңне җиткерәләр бөтенесе дә. Шәбрәк булыр ягәр инде дөнья чемпионатына барсак. Әлбәттә. Ни генә әйтсәк тә, безнең бит инде спортчылар нәкъ менә шул Олимпия уеннары турында хыялланып, һәм чемпионатлар турында хыялланып яши. Әлбәттә. Иң хыялланганы Олимпия уеннары. Әлбәттә. Нәрсә генә әйтсәк тә, кеше нинди генә булса да, әйме, менә ул спорт дигәндә җанатарларның булуы, спорт дигәндә аларның берләшеп менә үз командалары өчен җан атуы, әйме. Ул шул хәтле мин гомеремдә беренче тапкыр узган атнаны Акбарс матчында булып кайттым, әйме, Акбарс Авангардка каршы уйнады. Аллага шөкер, алар безнекеләр җиңде, әйме. Анда беләсеңме, менә анда бөтен стадионның дәррәү кубы безнекеләр өчен җан атуы. Ул шу хәтле шаккатмалы әйбер. Аның мөхит, менә мөхит. Әйе, мин спорт белән спортта бик алай, теге үземне спортта шул хәтле акыллы кеше дип әйтә алмыйм, әйме, бөтенсен дә беләм дип. Мин анда шаккатып карап утырдым, менә шушындый кечкенә баладан алып карт әби бабайларыңа кадәр Акбарс дип кул чабып җан атулары. Мин шуңа шаккаттым, әйтәм, менә бит спорт ул кешеләрне берләштерә ала торган бер көч дип әйтик әле без аны. Белә бит әле соңгы вакытта безнең яраткан президентыбызны да санкциялар. Ул бик мин бу хәбәрне укыганнан соң шул хәтлек беләсеңме, үзенә санкция билгеләгән күк авыр кабул итте. Чөнки бердән-бер безнең президентыбыз. Безнең президентыбызга да санкциялар кертүе инде. Без юкса бит инде, әйме, нинди генә кунак килсә дә, нинди генә чит ил кунагы килсә дә, шул хәтлек безнекеләр менә аны кулаш җәйеп каршы алалар, әйме. Мин белә шуңа күрә әйтәм инде. Сез үз акылыгызда булган санкцияларны таратасыз. Чит илләр, әйме, безгә кунакка килгәч, ничек шаккатып киттеләр. Нинди 1000 еллык шәһәр, шул хәтлек матур, әле дә чәчәк атып утыра дип, әйме. Татарлар шул кадәр кунакчыл икән дип. Ләкин менә нишләтәсең, сәясәт үзенекен эшли. Һәм иң борчыган тема да бар бит әле, Роберт. Әйдәле. Ул турыда да әйтәбездер бит. Әйтеп кара әле. Безнең бит инде ул турыда инде безнең татар блогерлары да күп сөйләде. Ни тук? Нәрсә ул? Әйтмә, зинһар әйтмә аны. Кирәкми. Кит. Утыр. Әйдә, сөйлә. Әйдә. Утыр, тыңлап тор. Утыр. Тукта. Димәк, безнең нәрсә турында куркыныч түгелме? Сөйлә. Дуслар, бик кызганыч әйбер, әйме, безнең суверенитетыбыз хәзер юк. Әйе, президентыбыз безнең. Аллага шөкер, ул исән-сау Рөстәм Миңнеханов, исән-сау, ләкин без аны хәзер рәис дип кенә атай алабыз инде. Республика башлыгы. Чынлап та авыр, мин аны шуңа күрә әйтәсем дә килә, әйме. Менә ул санкциялардан бигрәк аны кертерләр дә бетерерләр, ә менә кире суверенитетны кайтару, ой-хой, дуслар. Безнең өчен нәрсә генә әйтсәләр дә, безнең өчен президент инде ул, әйме. Теге әйтәләр бит әле, нәрсә дип атауга карап кына мәгънәсе үзгәрми дип. Белмим шул менә, Аллага тапшырган, ләкин килә алга таба да безнең республикабыз хәзерге кебек чәчәк атыр дигән өметтә калабыз, әйме. Нәрсә генә әйтсә дә, безнең Казан ничек матурланды. Әйбит, безнең бу бит инде безнең дәүләт җитәкчеләренең шундый тырышлыгы. Кешеләр, аларның кешеләре. Шуңа күрә, дуслар, без барыбер Өмет күңелне безне барыбер өмет яшәтә. Менә хәзер Рөстәм Нургалиевич безне карап утыра да. Дөрес сөйлиләр булар. Әлбәттә дөрес сөйлибез. Ләкин шуны, дуслар, бу хәбәр бер дә эссез генә югалды дип уйламасыннар иде, шулай бит. Бу турыда һәрберебез дә белә, бигрәк тә татар халкының өчен бик борчыла. Бу безнең күңелгә тигән әйбер, чөнки без гомумән Татарстанны үзебезнең дәүләтебез, үз республикабыз, үз территориябыз, суверенитетыбыз булган аерым дәүләт дип горурланып яшәдек.
ничә еллар буе, бит Роберт? Яшәячәкбез әле Ха, алар. яшәячәкбез дә. Һәм Иншалла. менә бу документта гына, менә бу суверенитет дигән сүзнең булмавы, ниндидер үзгәрешләр кертүе генә безнең халкыбызның тормышын, киләчәген үзгәртмәс дигән өметтә каласыбыз килә. Әйе. Güzel. Мин нәрсә әйтмәкче идем, син шимбә, якшәмбе көннәрендә регистрацияләрне алып бардыңмы соң? Әйе. Ничексең? Ничек сорыйсың инде? Бигәйбәт булды, Аллага шөкер бигәйбәт булды. Нәрсә әйтмәкче идем, безнең гүзәл алып барулардан тыш менә безнең тапшыруларны. Матур итеп регистрацияләр укый, татар телендә. Соң син дә шулай бит инде төрле чаралар алып барасың, Роберт. Гүзәл. Юк, алып КВНда да уйныйсың. Юк, уйнау һәм алып бару ике аерым әйбер. Мин нәрсә әйтмәкче идем, бу безнең татар телендә нишләп реклама булсын әле? Татар телендә туй регистрацияләрен утсыгарлык алып бара. Астага аны кертмәсләр инде, Роберт, диме? Кертегез арасына карасын. Рекламасын шәбрәк китер. Роберт, менә бу турда әле әйтергә ярамый диме? Синең теге яңалыгың турында. Кайсы? Юк, ансын алга таба әйтербез. Юк, ярамый. Кит, аңладым мен синең нәрсә әйткәнеңне. Кирәкми. Суверенитет турында сөйләп башлаган, куркып киттем үзем. Хәзер моны тур сөйләмә, кирәкми. Дуслар, шуның белән шул дип әйтикме? Шуның белән булган, утырган да шулган. Беләсезме, менә шушы без Татарстаныбызны яратабыз дигән сүзләр белән менә шундый матур нокта куеп, Татарстаныбызны яратабыз. Кемнәр әйтә? Аның Татньюз татар алып баручылары дип әйтә. Шулай бит әйме? Татньюз татар, Тат хәбәр татар. Татньюзны тәрҗемә иттем тизгенә генә. Дуслар, иң мөһиме менә әйтергә онытып торам икән әле, әйме? Суверенитет берсә дә, конституцияга үзгәрешләр килтерсә дә, без хәзер Рөстәм Миңнехановны президентыбыз дип атый алмасак та, әйме, рәсми рәвештә. Ләкин, дуслар, менә шушындый татар телендә чыгып баручы, саф татар телендә тәкъдим ителүче тапшыруларны карап кына без телебезне саклый алачакбыз. Әйдәгез, гел бердәм булыйк әле. Үзегезнең дусларыгызны да, гаиләгезне дә, балаларыгызны да менә шушындый тапшыруларны карарга үндәгез. Кем шымыттым икән моны? Мин шымыттым икән. Һаман сөйли дә суверенитет турында Син сөйләргә ирек бирә. Булсын шулай. Син әйткәнчә булсын. Җәмәгать, ассаламу алейкумнар, сау булашыйк әле. Җитәрдер әйме дип уйлыйм мин. Исән сау булыгыз, бер-берегезне саклагыз һәм сезгә озын гомер теләп калабыз һәм әлбәттә инде үзебезнең татар халкыбызга да озын гомерле булуын телибез.